Кызлар кебек йөгереп кенә йөри иде әле Галимә әби. Кешегә калган көне булмады моңа кадәр. Үз дөньясын үзе көтте. Картайып беткән ялгыз карчыкның дөньясы нәрсә? Бер өстәл, бер карават сыйышлы курчак ие дә, җил иргән абзарында ике кәҗәсе белән унлап тавыга. Суга барса, бер көянтә 2 көнгә җитә. Шулай да өй белән абзар арасында кыштыр-кыштыр йөреп, үз тамагын карап, юк эшен бар итеп юанып яшәп ята иде әби. Соңгы араларда күзләренә генә нидер булды. Яктыга карап торса, яшь кыйла башлый. Иңгер-миңгер вакытында бөтенләй бер нәрсә дә күрми. Кич урын өстенә яткач, түзәлмәслек итеп сызлый башлыйлар. Башта салкын суктымы икән әллә дип күршесеннән күзләренең бәбәгенә корт бала салдырып карады. Файдасы тимәде. Фельдшердан күз даруы алдырды. Томалана төшкән кебек кенә булды күзләре. Яше 70-кә җитеп барган карчыкка авылның бер очыннан икенче очына барулары бик авыр булса да, аяз көнне туры китереп, җылырак киенеп, фельдшерга үзе китте. Фельдшер кулга кебек озын егет әбине юньләп карап та тормады. Район больницасына барырга кирәк. Минем мәгълүмат җитми дип аны тизрәк узату ягын карады. Карап торган күзне дә белмәгәч, нимә укып йөргән булгандыр инде. Нәкъ шул көнне төштән соң Галимә әбигә пенсия акчасы китерделәр. Күрше карчык белән киңәшләште дә, өен аңа калдырып, Галимә әби икенче көнне үк районга китте. Рәхмәт төшкере, көне дә аяз иде. Автобус шоферы да әбине олылап, хастаханәнең баскыч төбенә китереп куйды. Сорашып белешеп, күзне карый торган табиб ишегендә эзләп тапты. Хәерсезгә анысы урыс булып чыкты. Үз телендә бот-бот сөйләп, моңгайны әллә нинди көзгеләр җыйнаштырып, озак кына тикшерде ул әбине. Инде кирәкле даруларын язып бирә дә котылам бу кафирдән дип өметләнгән иде Галимә әби. Теге урыс бер матур гына кызыкайны чакырып кертеп, әбине палатага салырга кушты. Минем өйдә бер кемем дә юк. Хыббын исә күрше үзе чак кына йөри. Бүген кайтып җит дип калды. Син, кызым, аңлатып әйт әле. Яхшырак даруын бирсен дә китим. Автобусдан калырмын дип куркам дип әби кызыкайга үзенең гызырын аңлатты. Ипле бала икән. Тегне дә русчалатып сөйләргә тотынды. Тыңлап та бетермәс урыс җил тегермәне төсле кулларын болгый башлады, кычкырып талды кызкайга, аннан әбигә борылып: "Никаких разговоров, немедленно в стационар" диде. Җилләнеп чыгып китте. Аларның сөйләшкәннәрен бигүк аңлап бетермәгән карчык гаҗиз килеп теге кыздан сораштырды. "Нәрсә дип әйттесең, кызым? Бик усал адам булып чыкты. Дару нигә бирми? Мин бушлай сорамыйм. Аңа җитәрлек кенә акчам бар минем." Дару гына ярдәм итми икән шул әбекәй. Безнең шартларда ул чирне дәвалап булмый ди. Бүген берәр палатада кунсын, иртәгә иртүк баш калага ашыгыч ярдәм машинасы бара, сине дә би утыртып җибәрергә кушты. Кичекмәстән зур табибларга күренергә кирәк ди. Галимә әбинең башына суктылармы ни? Менә инде. Бер күз өчен гомер бармаган башкала буйлап йөриймеш. Кемне белә ул анда? Кая барыр? Шунысы да бар бит әле. Үзең күз кулак булмасаң, әлегә кадәр көткән дөньяң пранзаран килер. Алай йөрергә әллә күпме акчалар кирәктер бит. Син, кызым, шәфкатьле генә күренәсең. Яхшылыгыңны гомер онытмам. Мине берәр татар кешесенә күрсәтеп карыйсың әллә? Икенче җае табылыр иде дип ялынып та караган иде әби. Кыз аңлатып бирде. Юк, әбекәем. Шул урыс безнең хастаханәдә бердән-бер күз табибы. Кушкач барып кайтырга кирәк дип кат-кат әйтте, соңласа тома сукыр калачак диде. Тома сукыр дигәнне ишеткәч, Галимә әби башка карышмады. Күңеленә курку уялады. Ялгыз башы өстенә сукыр да калса, кем карар аны? Кемгә кирәге булыр? Аллага тапшырып, ул барырга ниятләде.
2-3 көнгә ничек тә түзәр әле ахирәте. Гомер-гомергә бергә яшәгән ут күршесе бит. Ят урында йокысы йокы булмады карчыкның, шак таң аттырды. Иртәнге ашка керткән тары боткасын ашап, сыйк кына чәйне эчеп куйган иде, Галимә бине кереп талдылар. Ашыгыч ярдәм дигәннәре җиңел машина икән. Әбине алга шофер янына утырттылар. Тигез юлдан йомшак урында тирбәлеп кенә барды әби. Ара ераклыгын да сизмәде. Эше кырые булмаган кала урамнарында йөри-йөри әллә ничә катлы бер бөек өй янына килеп туктадылар. Шәфкать туташы әбине шунда алып керде. Мәхшәр мәйдан икән иштә. Аяк басар урын юк. Тегендә дә чират торалар, монда да берсе ыңгыраша, берсе бөкрәйгән. Озын-озын коридорлар буйлап йөрделәр. Баскычлардан өскә менделәр, бүлмәләр аша үттеләр. Ялгыз башы үлгәнче йырып чыга алмас иде Галимә әби. Ниһаять, бүлмәләрнең берсендә тукталдылар. Тулы гына гәүдәле, урта яшьләрдәге бер хатын-кай үзебезнең татарлардан икән, рәхмәт төшкере. Галимә әбинең күзләрен тикшерә башлады. Тотынулары, кагылулары килешле икән, җылы, йомшак куллары эретеп җибәрерлек. Галимә әби бер төрле язылып, тынычланып китте. Бу изге бәндә кулларына килеп элеккәч, терелтер иншаллах. Озаклап, җентекләп карады врач хатын. Яткырып, күз кабакларын ачтырып, калын пыялалар аша да күзәтте. Ниндидер җайланмалар кулланып, күз бәбәген өйрәнде. Соңыннан бүлмәнең бер почмагында кулларын югач, өстәле артына килеп утырып, ниләрдер язарга тотынды. Күп итеп яза, дип сөенде Галимә әби. Аңа яратып карап, бик озаклап тикшерде. Дәвасы да шифалы булыр, Алла буйырса. Врач хатын язуыннан тукталды да, мөләйим елмаеп, әбигә карады. Бер дә курыкма, әби. Катлаулы операция түгел. Үзем җиренә җиткереп ясармын. Бер атнадан йөгереп, авылыңа кайтып китәрсең. Нинди операция, балакаем, дип утырган урыннан купты Галимә әби. Күзгә пычак тидерергә ярый димени? Ризалыгым юк. Нәрсә дип әйтсәң, әйт, балакай. Кайтам мин, дип озатып кергән шәфкать туташы янына барып басты. Кыз чыгаргамы, юкмы дигәндәй икеләнеп калды. Әбинең аяк терәп кырышканын күргәч, теге врач хатын көлеп куйды. Әбинең иң башыннан йомшак кына кычып алып, кире урынына утыртты. Кырыенда торган савыттан кайнар чәй агызып алып, аның алдына куйды. Машинада килә-килә арып биткәнсеңдер, менә, куй чәй ишәле. Күз алларын яктырып китәр дип әбине чәй ишәргә кыстады. Әби чәй ишкән арада аны тынычландырып, сөйли бирде. Тәки ышандырды үзенә. Рәхмәт төшкере. Чәй ишеп, тирләп чыккан әби карышмый гына, аның артыннан ияреп, күрсәткән урынга кереп ятты. 3 көнгә куян тиресе дә чыдагандай. Нәрсәгә калтырап төштесең әле? Кайчандыр ирләрне узып, гектардан пешән чапкан Галимә була да ул. Бүлмәдәшләрдә әбинең күңеленә хуш килде. Стена буенда яткан яшь хатын эштә күзләренә агылы сыйкша эләккәнлектән дәвалана икән. Уң як күршесе аның яшьләрендәге шәһәр әбие гәү кума дигән шир белән ул да операция ясатырга чират көтеп ята. Бер миңа гына түгел икән әле дип шатланды Галимә әби. Тамам өйрәнеп китеп, коридор буйлап та йөрештәрде. Биргән ашларын яратып, тәмләп ашады. Кичке якта гына бераз күңелсезләнеп алды. Теге хатыннарның хәлләрен белергә килделәр. Шәһәрнекенә бер шибәр марҗа ирен ияртеп килеп керде. Кызым, дип теге карчык, кыз әнисе тирәсендә бөтерелеп кенә тора. 2 сүз сайын хәлең ничек, нәрсә кирәк дип изгәләнә. Бер кычак күчтән эшләрен калдырып, алар чыгып киткән иде, яшенең әнисе оныкларын ияртеп килеп җитте. Бүлмә шыр-шу балалар тавышы белән тулды. Әниле кызлы янәшә утырып, бер-берсе белән сөйләшеп туя алмадылар. Галимә бине дә читкә какмадылар да соң.
Tigiler gitgeç şey qaynatıp işevleşip oturup köşteneşler bilen temlep şey içtiler. Yamansı bolup kaldı Halime abige. Elle qayda cehennem pişmağına kilip ilekti şu. Onun qaydalığın ne halde ekenligin bilgen kişi de yok. Üz avulunda bulsa, bir ulan buylap ütse, bar qaygıları toralar idi. Işırağan bilen söyleşip, көңілін boşattar idi. Qarашlarың мұңсу шәшлерің ақ. Парқылық күнің өмір сүрген жерден йырақ. Зарығасың құрдашларың қалақ вәлін. Ауыл yoqlarından isken jilden sırak. Ufuklardan yer şokların izlisin mi? Ura vurgan jirlerinde yürüysin mi? Irte tongda ok namazlık islerinde koyup kına izgi tilek diliysin mi? Ufuklardan yer şokların izlisin mi? Ura vurgan jirlerinde yürüysin mi? Irte tongda ok namazlık islerinde koyup kına izgi tilek diliysin mi? Sabırlıklar Xudayımdan sırap aldım. Sabır savıtların sayılap aldım. Jırlarında izgilikке basman. Jırlay jırlay işten güne sıza bardım. Ufuklardan yer şokların izlisin mi? Ura vurgan jirlerinde yürüysin mi? Irte tongda ok namazlık islerinde koyup kına izgi tilek diliysin mi? Üzgelense üzgelendi, can çıkmadı.
Şildirep akkan şişme suyun tansıkladı. Taş kulakta müldüregen şişme tüslü. Şehir ilerinde avul karşıkları. Topuklardan yaşakların izlisin mi? Ura vurgan jirlerinde yerisin mi? Bir tepanda pak namazlı guslerinde koyup bana izgü dilek dilisin mi? Topuklardan yaşakların ezlisin mi? Ura vurgan jirlerinde yerisin mi? Bir tetanda ak namazlı guslerinde koyup bana izgü dilek dilisin mi? Koyup bana izgü dilek dilisin mi? Икенче көнне алар бүлмәсенә теге табип хатын килеп керде. Үз туганын күргәндәй шатланды Галимә әби. Анысы да әбинең күңеле буйык икәнен белгәндәй, Галимә әбинең караваты кырына ук килеп утырды. Сез, Галимә әби, биш бүләктән бит, шулай язылган кагазьләрегезгә дип кызыксынды. Әйе, балакаем, шунда яшим мин дип җаваплады әби. Бу фәрештәгә тиң хатынның үзе белән шулай юаккан итеп сөйләшеп утыруына куанып. Гомергә шунда яшәдеңме әби дип һаман төпшенде хатын. Юк, балакаем, мин үзем аскын якларыннан күптәннән киткән идем инде аннан. Кайларда гына яшәргә туры килмәде, исәпләсәң исең китәрлек. Шуңа да тазалык беткәндер. Башкалада белгән кешең юкмы? Хәбәр итәр идек, хәлегезне белеп торырлар иде. Юк, балакаем. Монда түгел, авылда да юк минем туганнарым. Ялгыз башым көн күрәм. Балаларым да, кардәш руым да юк дип авыр сулап куйды әби. Балаларыгыз бөтенләй булмадымы ни? Юк, балакаем, Ходай бирмәде. Табиб хатын урыннан кузгалып, йомшак кына итеп Галимә әбинең аркасыннан кагып алды. Ярар әби, көҗҗи, операцияны бер секундга ясарбыз. Егетләр күзләрсең әле дип шаяртып чыгып китте. Галимә әбинең кулак төбендә һаман аның назлы тавышы ишетелә төсле иде. Тәнендә кул җылысы сакланып калды. Кем әйтә, балалар гына иркәләү, назлауга мохтаҗ дип. Әбиләрнең дә бала урынына күреп сөйсәләр, күңелләре шатлана. Табибның Галимә әби белән сөйләшеп утыруына бераз көнләшеп тә куйдылар. Берсе, мин кызыңмы әллә дип торам. Бер-берегезгә бигрәк охшагансыз дип Галимә әбине сөендереп куйды. Шундый шәфкатьле, ягымлы кызы булса, ни әйтер идең дә бит. Күңеле шат булса да, Галимә әби тынгылык тапмады. Шундый михрибанлы хатын каршында карт башы белән алдашып утырды бит. Бигрәк инде. Бала тапмадым дигән булды. Иске яраларын әрнетәсе килмәде берәүнең. Онытып буламы ул җан ярып тапкан газиз сабыйыңны? Еллар үткән сайын яшьрәк искә төшә. Йөрәкне телгәли, төшләргә кереп уята.
Барысын кешеләргә сөйләп бетереп кенә булмый. Бар иде аның кызы, Нәҗибәсе, бәхәр кисәге. Сугыштан соңгы елларда ирад бармак белән санарлык. 17 яшьлек Галимә ках-та-ках йиткергәләнеп кенә йөргән күрше авыл егете соратып килгәч, ике дә уйлап тормый ризалык биргән иде. Аяксыз колсыз түгел, сугыш күрмәгән, тора-бара рәтләнеп китәр дип өмет иткән иде. Ирле икенче була бит инде. Беренче елларда яхшы гына яшәделәр. Кызлары туды. Хей, хөкүмәт белми калдырганмы сугыштан. 2 ел утыра-тура йөрде дә Исмәгыйлә. Өченчесендә кан кысып, урын өстенә ягылды. Шул килеш мантый алмай гүр иясе булды. Галимә бала кочаклап ялгыз торып калды. Заманасы нинди иде? Бер караңгыдан икенче караңгыга кадәр колхоз эшенә ингәнсәң, көнлеккә калак белән генә исәпләп он бирәләр. Карау җитмәгәнгәдер инде ширләшкә булды Нәҗибәсе. Буйга да бәләкәй генә арык тәне үтәли күренә. Гомер бакый шулай булыр кебек иде. Нишләргә дә белми бәргәләнде яшь хатын. Шулай ут йотып, көнгә ялгап яшәп ятканда, күршеләренә шахтер егет кунакка кайтып төште. Бүләкләрен, күчтәнәшләрен тиеп кайткан, акчаны санамый тота, яшь тә, шибәр дә үзе. Күрше хатын күзенә шалынып калган тегенең. Ул чакта Галимә ирләр күзе төшмәслек түгел иде. Төскә башка шибәр, буйсын кыйып куйган кебек, кем юклыгы гына. Ир ат назына сусаган Галимә дә башын югалтты. Көннәр үткән сайын шахтер егет Галимәне үзе белән китәргә димли башлады. Алтын таулар вәгъдә итте. Анда фатиры да бар икән, акчаны да кереп ала. Курычак та итеп киендерер, өрмәгән җиргә утыртмас. Баш әйләнде яшь хатынның. Монда калса үлгәнче шул сыер иңшәкләрен тарткалар да, биле бөкрәйгәнче тирес кайырыр. Бу дөньяда әз генә булса да кешечә яшәп калырга иде. Тик шахтер егетнең Галимәнең кызы турында ишетәсе дә килмәде. Үзебезнеке туар, әниеңә калдыр. Я интернатка бир, хөкүмәт карар дип кырт кисте. Ике ут арасында калды Галимә. Килеп кунган бәхет кышын ышкындырасы да, гомер буе үкенер, үз балаңны да ничек ташлап китмәк кирәк. Әнисе дә кишкә йөри. Бүген бар, иртәгә юк. Кемнәр кулына калыр сабые? Кагылып, сугылып, кайларда яшенә юынып, юлап утырыр. Барып урнашык. Соңыннан күз күрер, икенче кайтканда үзебез белән алып китәрбез дип, икенчерәк сөйли башлады егет. Галимәнең урталай бүленердәй булып йөргәнен күргәч, бу киңәш дөрес тоелды Галимәгә. Чынлап та, белмәгән, күрмәгән җиргә ничек бала алып китәсең? Бер елга әни белән яшәп торырлар. Өчеп булса да кайтып алырмын дип, үз-үзен ышандырырга тырышты. Тәвәккәлләп, ияреп китте Галимә. 5нче яше белән барган кызчыгы елый-елый ат артыннан йөгереп, «Әни, дип токмаклап басып калды. Кызның жан өзгеч нечкә тавышы кайчакта колак төбендә әле дә яңгырап киткән сыман. Галимә шул килеш кайта алмады. Ул шахта дигәне җирнең икенче читендә икән. Атнадан артык бардылар. Бер елдан авылга кайту урынына күп акча эшләргә дип, диңгез буена балык тотарга ук чыгып киттеләр. Җилбәзәк кеше булып чыкты ире. Бер урында утырып чыдамады, шәһәрдән шәһәргә, авылдан авылга күченеп тикерделәр. Эшәргә яратты. Эшсә кул күтәрде. Галимәнең тәненнән күк китмәде. Бүтән бала таба алмады Галимә. Нәҗибәсенең күз яшьләре төшкәндер инде. Шит җирләрдә кагылып, сугылып йөреп, ширек гасыр гомер үтеп китте. Кулларына хуҗа була алмаган ир дигән адам бер кешене бик каты кыйнап төрмәгә эләкте. Шул чакта Галимә барысын ташлап, урын җирен сатып, туган якларына юлланды. Күз терәп кайтыр кешесе дә юк иде соң. Әнисе күптән кабердә,
Кызын ишеткән белгән кеше юк. Авылларында 3 көн генә торды. Үткәннәр бастаны. Биредә кала алмады. Язмыш дигәнең 5 бүләк якларына китереп ташлады. Шунда соңгы елларын эшләп пенсиягә чыкты, калган көннәрен дә шунда үткәрергә язгандыр. Эй, бу язмыш дигәннәре. Гомер 2 килсә икән. Газиз баласын бер кемгә дә алыштырмас иде дә соң кире кайтарып булмый. Галимә бинең төн йокысы йокы булмады. Ятагында әйләнде. Берсе өстенә берсе ялганып үткән гомер хатирәләре бер-бер артлы күз алдыннан узды. Әни, нинди матур исем, әни диеп дәшим кемнәргә. Бар кешеләр әниле булар, миңа соң миңа нишләргә. Тәрәзәләрдән аламый һич күзләрем,
Иртен икенче табип карап йөрде. Хәлләрегез ничек? Нәрсәдән зарланасыз дип бүлмәне бер әйләнде дә юк булды. Күңелендәге төенне шишәргә теләп, теге табипны көткән Галимә әбинең өмете өзелде. Төшке ашны ашаганнан соң көтмәгәндә тагын йөрәге урыннан купты аның. Дару таратып йөрүче шәфкать туташларының берсе керде дә карчыкның кулына бер тиргәк тоттырды. Харис вә сезгә бирергә кушты, диде. Анасы кем була соң ул, дип гаҗәпләнде әби, арык бармаклары белән тиргәкне сыйпап. Менә аңа да күчтәнәш китергәннәр рәхмәт төшкерләре, тик бер таныш белеше дә юк бит әле аның. Кайсы изге җанлы бәндәсенең эше икән? Нәҗибә апа. Карчыкның тиргәге кулыннан төшеп китә язды. Я Алла, саташам әллә ул. Төн йокламый Нәҗибәсе белән сөйләшеп чыккан инде, энендә дә аның исемен ишетә. Кара әле, балакаем, Нәҗибә дисеңме? Әйе, Нәҗибә апа. Сезне дәвалаучы табип. Иртәгә сезне операциягә әзерләргә кушып куйды. Әнә ничек? Теге фәрештәгә тиң хатынның исеме дә Нәҗибә икән. Ничек туры килсә, килә дөньяда. Уйлап та чыгара алмассың. Әллә? Ашыкма әле, кызым, тагын сорауым бар, дип янәдән туктатты ул урынында кыр кәҗәсе кебек биеп торган кызыкайны. Кайсы яклардан ул Нәҗибә? Белмим шул, әби. Үзегез сорашырсыз әле, дип елмайды кыз. Тагын берәр сүз әйтмәдеме? Нәрсә дип бирде ул күчтәнәшләрен, дип Галимә әби һаман нәрсәдер өмет итте. Сезгә бирергә кушты. Иртәгә операция ясарбыз, диде. Шул гына. Тыныч кына ятыгыз, әби, хафаланмагыз. Безнең Нәҗибә апа алтын кулы, дип кыз чыгып та юалды. Ашыгып карчык кулындагы тиргәкне сүтеп ташлады. Ниндидер билге булар кебек иде шул кадерле тиргәктә. Әллә кош теледәй генә язуы бардыр? Әбинең караватына кып-кызыл алмалар тупырдап куелды. Лимон исе бүлмәгә таралды. Бер кап һинд чәе төште. Кагаз фәлән генә юк иде. Безнең күршене дә онытмыйлар. Ничек зурлаганнар. Җәннәт җимешләре шикелле, дип сүз кушты күзләрен алмый әбине күзәтеп утырган марҗаларның картрагы. Әйе, менә шатландырдылар. Алмалары кызарып пешкән. Алыгыз әле, авыз итегез, лимон белән бергәләп чәй эчәрбез, дип кыстады әби. Үзен хуҗабикә тыеп. Ялгыз карчыкны шатландырган өчен ул мәрхәмәтле хатынны Ходай Тәгалә үзе шатландырсын инде. Бәхетле гомерләр бирсен. Ике дөньяның рәхәтен күрсен. Кичә сораша сакалган кем баласы икән? Кайсы яклардан? Исемнең туры килүен әйтсен. Ялгышмаган булса, аның да янында шул яшьләрдәге кызы булыр иде бит. Нигә үз кызы кебек якынсың аңа Нәҗибә? Әллә кан авазы тартамы? Булмастыр. Әзме җирдә андый исемле кешеләр. Яхшы кешегә барыбыз да елышабыз инде. Шулай да күргәч сорашырга кирәк үзеннән, рәхмәтләр укырга күчтәнәшләре өчен. Күп кирәк нидән баласына. Бер җылы сүз җитә. Җылы караш. Әле генә урын өстендә яткан әби күзгә күренеп шәвәеп китте. Шаулатып чәй кайнатып алды. Бүлмәдәшләрен кысты-кысты чәй эчерде. Сөйләшеп сүзе бетмәде. Ут сүндереп урынга ятып, күз йомуга сабый баладай эреп йокыга талды. Төшендә ул ал күлмәктән каршына йөгереп киткән Нәҗибәсен күрде. Шаулы язлар үтте күбәләктәй, Очтым яшьлегемдә утларга. Минем янда бәхет бетерелде, Кайдан да сабый кучарга. Ә син, кызым, барыбер үсеп җиттең, Көзгедәге яшьлек чалымым. Кичерерсеңме икән мине, балам? Мин бит бүген япа-ялгыз
yatkışlar. Işırırsın eken meni balam, yazmışımda hukmi yalgışlar. Ana bala degan büyük ismi, mushakingda topdik ikkovlar. Qo'shig'ingga qo'shib yig'layman, yetim yozmishma o'pkalar. Qo'shig'ingga qo'shib yig'layman, o'sha yazmishima o'pkalar. Yig'lasak da birga, jillasak da yengil bo'lar bizga birgalar. Yig'lasak da birga, jillasak da yengil bo'lar bizga birgalar. Икенче көнне ул бер курыкмый операция өстәленә менеп ятты. Янында торган табиб хатынга гына сүз куша алмады. Вакыты андый түгел. Ярдәмчеләре дә бүлмә тулы. Аның кулына үзен тапшырганга да канәгать иде карчык. Барысы да яхшы үтсә, иркенләп сөйләшерләр әле. Нәҗибә, Нәҗибә дип авыз эченнән генә кабатлап ятты Галимә әби. Аның өчен исем гүзәл моң булып яңгырый. Хәзер әби без сине йоклатабыз дип иелә төшеп аңлатты Нәҗибә. Син бер нәрсә дә сизмәссең. Операция биткәч тә йокларсың әле. Уянып киткәч курыкма. Күзләреңне бәйләп куярбыз. Шулай кирәк. Иртәгә үзем кереп бинтларны сүтеп алырмын. Килештекме? Әби ризалыгын белдереп баш какты. Аның борыннан ниндидер чүпрәк кисәгә капладылар. Бер минуттан ул инде тирән йокыга талды. Таңга кадәр шулай йоклады Галимә әби. Уянып киткәч тә күзләрен каплап торган чүпрәкләрне капшап, тоткалап чыкты. Кабер караңгылыгы иде күз алдында. Тома сукыр кешеләр ничек көн күрәләрдер. Аллам сакласын. Тын гына ята бирде әби. Кешеләр торып йөрештере башлагач та урыннан кузгалмады. Якты дөньяны күрми ничек торып йөрмәк кирәк. Ниһаять ишек ачылды. Йөрәкне эртерлек ягымлы тавыш ишетелде. Йомшак куллар битенә кагылды. Ничек йокладыгыз? Урыннан да тормаган монда берәү. Әллә куркып калдыңмы? Хәзер мин тиз генә сүтеп алам да бинтларыңны. 40 кат уралган бинтлар да сүтелеп бетте. Галимә әбинең күңелен шом басты. Куркынып, ул күзләрен чытырлатып йомды. Ачык калса да чорнап алган караңгылык таралмас кебек тоелды аңа. Теге изге бәндә яратып көлеп куйды. Уллары Галимә әбинең битеннән сиделәр. Алар калтырап киткәндәй тоелып калды әбигә. Аш күзләреңне, әни. Аш инде, курыкма. Бу мин ич, синең каршыңда, кызың Нәҗибә. Әни, кызы, аның кызы, Нәҗибәсе бит сөйләшә аның белән. Белгән иде ул, сизгән иде ул. Кашык күзләрен ачты. Каршында яшь аралаш елмаеп торган табибка тегәлеп карады. Бик тә якын, бик тә кадерле кебек иде бу йөз. Шул вакытта читтә ятты сыман. Кызым, Нәҗибәм, синме бу? Диде ул ахырда, зәгыйфь кенә тавыш белән. Мин, әни, мин, әнәкәем дип, көлә елый кочагына алды карчыкны кызы. Әле сирәк чәчләреннән сыйпап иркәләде. Әле сабый баладай үзе аңа сыенды. Галимә әбинең көтмәгәндә тау булып ишелеп төшкән шатлыктан зиһене таралып, башы әйләнеп китте. Балакаем,
Кызым дип кабатлады ул туктаусыз. Теге чакта сиңа әйтеп бетермәгән идем. Беләм, әни. Мин сине күргәч тә, язуларыңны укыгач та уйлап куйган идем. Бу көннәрдә тикшертеп карадым. Барысы да туры килә. Мин синең кызың. Син минем әнием. Нәҗибә яратып Галимә әбигә карады. Әни, әнием, нинди рәхәт әни дип әйтүләре. Мин сине озак эзләдем, әни. Инде бер кайчан да үз янымнан җибәрмим сине. Күпме еллар, өнме, төшме дигәндәй, ышанырлык та түгел. Ничекләр яшәдең соң миннән башка кызым дип өзгәләнеп Галимә әби күзләреннән аккан яшьләрен кул сырты белән сөрткәләп.
барысы да әйбәт, әни. Укыдым, һөнәрле булдым, кияүгә чыктым. Аныкларым бар синең, дип сөйләп китте кызы. Бер кыз да, бер малай. Кызлы да, кияүле дә, аныкларым да бар. Синме бу? Әллә саташасыңмы, Галимә, дип үз-үзе белән сөйләште әби, кызының халат җиңнәрен сыйпап. Күзләрең ничек, яхшы күрәләрме, дип сүзне икенчегә борды кызы. Рәхмәт, кызым, барысын да ап-ачык күрәләр. Кияү ниндирәк кеше? Әбинең башында бетмәс-төкәнмәс сораулар кайный иде. Соңыннан, әни, иркенләп барысын да сөйләшербез. Мин эш кешесе, китәргә кирәк. Син елама. Операциyaдан соң еларга ярамый. Мин дә түземсез, әйтеп салдым, иртәгә кадәр көтсәм ни булган? Телне тыеп буламы? Әни, дип дәшәсе килде. Тыныч кына ят, ял ит, яме, әни, дип, әнисенең ике битеннән чупылдатып үбеп алды да чыгарга ашыкты кызы. Нәрсә булды сезгә? Кочаклашасыз да елашасыз, әллә шатлык, әллә кайгы аңламассың, дип сораштырырга тотынды аларга карап чак түзеп утырган палатадашлары. Карчык бәхетле ялтыраган күзләрен аңа төбәп бер генә сүз кабатлады. Кызым минем, дочка, дочка. Әйткән идем бит мин аны баштан ук ике тамчы су кебек охшаганнар, дип диде яшьрәге. Кызың булгач, бигрәк әйбәт инде. Шатланырга кирәк, еларга түгел, дип үгет насихат бирде икенчесе. Карчыкның хәлен аңлап, алар башка сүз куертмадылар. Галимә стенага борылып ятты да күз яшьләренә ирек бирде. Еламый ничекләр түзәрсең? Нәрсә белә бу марҗалар? Исән икән аның бәхер кисәге. Күрешергә насыйп булган икән кабер якасында булса да. Элегрәк булса, чәчләре белән җир себерергә риза булыр иде балакай хакына. Үзе гаепле барысы өчен. Ул ташлап киткәч, нинди нужалар кичте икән мискенкәй. Тамагы аш, өсте ялангач чакларында әти-әниле кеше балаларына карап, ничек әни дип üzгәләнде икән. Әйтер сүзен әйтә алмагандыр. Иркәләнә, назлана алмагандыр ятлар арасында. Көндә иртән торып, әни дип үздереп әйтә алмаган баладан да бәхетсезрәк җан бармы дөньяда? Кирәкмәгән әйбердәй күреп ташлап китте бит аны Галимә. Пәси дә үз баласын карап үстерә. Йырткыч дигән бүре дә үз баласы өчен үлгәнче сугыша. Хәзер килеп, мин синең әниең дип, ничек түренә барып утырыр кызының? Авыз ачып ничек сүз кушар? Аныклары, карт инәй, син кайда булдың әлегә кадәр диярләр. Әнигезне ташлап китеп, бәхет эзләп йөрдем дип җавап кайтарырмы? Кияү кешегә ни йөзең белән карарсың, ояты ни тора? Якында терсәк, тешләп кенә булмый. Күзләреңә зыян килер дип әйтәләр. Еламый түзеп кара, йөрәккә кара кан савала. Маңгай күзе нәрсә ул? Күңел күзе күрмәсә, маңгай күзе ботак тишеге. Бер авында ул гомерендә берәгәйле итеп, мәңгелек яра күңелендә тәмук утлары да яндыра алмас ул яраны. Эш арасында Нәҗибә вакыт табып кергәндә, Галимә әби һаман елаудан туктамаган иде. Елама, ни, кулга ал үзеңне. Син бит бала чага түгел, дип үгетләде әнисен. Аңла мине, тыел вакытында. Шатлык яшьләре бит кызым, дигән булды карчык. Бетте, башка еламыйм инде. Юкка хафаланма, син үзеңне кара. Йөзең сорылып киткән төсле. Кызының кушуы буенча шәфкать туташы кереп, Галимә әбигә тынычландыргыч уколлар да кадап чыкты. Дару гына сүндерә ала димәне йөрәк утын.
Башкаларга сиздермәскә тырышып, көн елады, төн елады карчык. Елаулары бушка гына үтмәде, күзләренең нуры сүрелде. Карчык 2 адым арада торган кешеләрне дә шәүлә итеп кенә күрә башлады. 2 көннән кызы Нәҗибә әнисен алып кайтып китте. Атлаган сайын абынып кына йөрсә дә, Галимә әбинең бәхете ташып бара иде. Үз кызы кадерләп кабергә куяр, Алла буйрса. Соңгы минутларында авызына су салырга якын кешесе булыр. Тәкъдиргә язганын азагына кадәр күрергә разы иде Галимә әби. Жылы сөз қойдан табым екен, жылытырлық сенің ерекні. Шул жүрегіңе болса, янейім, башқа нәрсе миңа керекми. Шул жүрегің болса, нәрсә миңа кирәкми. Иң якты нур кайдан алым икән, күзләреңә әни багырга. Синең карашыңнан мөмкин түгел берне табарга. Синең карашыңнан ягымлырак, мөмкин түгел берне табарга. Güzelmin koydan alım iken, nazlar idim tağın bersine. Sinin kuşak yazılar idi eni, anlatadır anı desin mi? Sinin kuşak yazılar anı desin mi? Anlatadır anı desin mi? Hürmetli radyo tыңлаучы, якын дусларыбыз, әле сез Күңел күзе исемле әдәби музыкаль композиция тыңладыгыз. Материаллар Тулпар журналыннан Кәрим Кара хикәясе алынды. Әйнде музыкаль яктан Рәсим Низамов башкаруындагы Авыл карчыклары җыры кулланылды. Фәдис Ганиев башкаруындагы Бала сагышы, Әлфин Әсхәмова башкаруындагы Кичер балам, Рәсимә Ибраһимова башкаруындагы Мин әнең синең һәм дә Габделфәт Сафин башкаруындагы Әнигә исемле җырлар бизәде.